Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хайырлы иртә, дуслар. Эфирда кайнар хит тапшыруы сезне. Мин Айсылу Габдинова сәламлыйм. 18 январь бөтен дөнья кар көне, икенче төрле аны халыкара кышкы спорт төрләре көне дип атап йөртәләр. Бу уңайдан безнең катнашучыларыбызның нинди спорт төрләре белән шөгыльләнүләре турында кызыксынмыйча булдыра алмадым. Һәм беләсезме, безнең җырчылар барысы да диярлек кичкәнәдән үк спорт белән шөгыльләнәләр икән. Менә мәсәлән, Дилия Әхмәтшина кичкәнәдән фигуралы шуга гашык. Телевизордан бу спортчыларны күзендә алмый карап, үзен дә шулар урынында күз алдына китереп, хыялланып утырга яраткан. Ә инде үзе беренче тапкыр тимер аякка баскач, аннан да бәхетле кеше булмаган. Хәзер дә Дилия рәхәтләнеп шугалакка йөри һәм әле команда үзен фигуралы шу устасы кебек хис итә, хыяллана. Минем уйлавымча, Дилияның тагын бер хыялы безнең хит-парадта җиңү яулаудыр. Әйдәгез бергәләшеп телефоннарны кулга алып, пылышыйк әле. Киттек. Hislerini көңілін яратса төзімсіз бір мезгілдей қысқа ғұмырләрні сеймей яшәуләрің негізсіз. Алдама жанымны, алдама ерекне, тоясын бит сөйіп, сөйіп, сөйіп. Тепкеннен минде хаталамам жаным, сені генә сөйіп, сөйіп, сөйіп. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын. Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын. Алдама жанымны, алдама йөрәкне, тоясын бит сөйеп, сөйеп, сөйеп. Тепкеннен миндә хаталамам жаным, сені генә сөйеп, сөйеп, сөйеп. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Алдама жанымны, алдама йөрәкне, тоясын бит сөйеп, сөйеп, сөйеп. Тепкеннен миндә хаталамам жаным, сені генә сөйеп, сөйеп, сөйеп. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Хөрмәтле тамашачылар, тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю, үй телефоннарыннан шалтырату бушка. Шулай катна дәвамында 5577 номерына SMS тавышлар юллый аласыз. Дәвам итәбез.
Халыкара кышкы спорт түрләре көне әле иң яшь бәйрәмнәрнең берсе булып санала. 2012 елда Халыкара чоңгы спорты федерациясе аны елда уздыру тәкъдимен кертте. Бу билгеле хуплап кабул ителә һәм бәйрәм чараларына елдан-ел төрле илләрдән катнашучылар өстәлә. Әлеге көндә шулай ук табигать кочагында кызыклы бәйгеләр, ярышлар, уеннар һәм төрле күңел ачу чаралар оештырыла. Халыкны актив рәвештә кышкы спорт төрләренә җәлеп итү һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау юнәлешендә масса күләм эш башкарыла. Бар тик Илзиләнең генә бердә вакыты юк. Барлык кышкы спорт төрләрен яратып караса, үзе һич бер төр белән дә дус түгел икән. Илзилә җырның коды 175. Bilsəng idi, sen yaşa gülər günlər. Benim için ay yıldızı sihir idinler. Bilsəng idi, nişik sena yuyar hanım, sağınğanım, muğnar bulup sarılğanım. Bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, sensiz yoktur yok kiləşək. Bilsəng idi, nurun sürübü qaraşları. Bilsəng idi, bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, sensiz yoktur yok kiləşək. Bilsəng idi, nurun sürübü qaraşları. Bilsəng idi, seni şaşıp yaratqanını. Bilsəng idi, bilsəng idi, durmuşuma teksin kirək. Seyirlər yok, olsalar da onlar sirək. Bilsəng idi, yanğanımda gülgənimdə. Simağına siler idim sırlarımda. Bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, sensiz yoktur yok kiləşək. Bilsəng idi, nurun sürübü qaraşlarım. Bilsəng idi, bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, sensiz yoktur yok kiləşək. Bilsəng idi, nurun sürübü qaraşlarım. Bilsəng idi, seni şaşıp yaratqanını. Bilsəng idi. Bilsəng idi, teksin deyip dipte yürek. Gördüm seni, gözlerini yılğadı ben. Bilsəng idi, yoksun qanlar nişriken. Uylarımda, xiyalımda teksin erken. Bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, sensiz yoktur yok kiləşək. Bilsəng idi, nurun sürübü qaraşlarım. Bilsəng idi, bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, bilsəng idi, nurun sürübü qaraşlarım. Bilsəng idi, seni şaşıp yaratqanını. Bilsəng idi, bilsəng idi, sen yazlardan azlı şəşək. Bilsəng idi, bilsəng idi, nurun sürübü qaraşları. Bilsəng idi, seni
шашып яратканны білсең иде. Илзиленің әлігі жырын не бары 13 томашашы үзетті деп фикір ерту, үнше дұрыс болмас. Сіз әліге кісе телефонын үзлеп топмағансыздар. Әйдәгіз бар күшіні жиып, әлігі жыр үшін SMS хабарлар йөрү. Һәм әлбәттә и телефоннардан шалтыратык. Исегезгә төшерәм шалтырату бушлай. Бүген без сезнең белән атна җиңүчесен ачыклаячакбыз. Бар тик сез генә шушы җиңүчеләр рәтендә кемнәр булганын хәл итәсез. Шуңа күрә тавыш бирү процессында активрак катнашыгыз. Җырларның кодлары исегездәдер дип уйлыйм. Дәвам итәбез. Әмма Диана Таҗетдинова чын мәгънәсендә бик шаян булып чыкты. Аның иң яраткан шөгыле квадроцикл һәм снегоходларда экстремаль хис-тойгылар кичерү. Диана рәхәтләнеп кар тузгытып йөрергә ярата икән. Кар чистартсам, дуслар белән куышлы уйныйм. Бу минем өчен иң зур шатлык дип уртаклашты ул безнең белән. Кызык, снегоходта йөрү кышкы спорт төрләренә керә микән? Онысы минем өчен билгесез, хәзер кемнең җыры яңгыраячагы әлбәттә билгеле. Диана Таҗетдинова җырны рекламадан соң тыңлыйбыз. Безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Минем алдымда инди сынаулар, куярсың тагын күңел түренедә, ниләр ятканын ничек итеп беләр, аңлатыйм җаным. Ялгызда түгел, барлыда түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел. Булса да мәхәббәт түгел, юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атларыбыз менә шулай кәүгел. Җитмәс йөрәк түрендә, сагышым бетмәс, шушы халәтем моң чишмәседәй, миннән ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгызда түгел, барлыда түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел, юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атларыбыз менә шулай кәүгел. Ялгызда түгел, барлыда түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел, юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атларыбыз менә шулай кәүгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атларыбыз менә шулай кәүгел. Атларыбыз менә шулай кәүгел. Хөрмәтле тамашачылар, килгән тавышлар шок катырлык күп дип әйтеп булмый.
Әйдәгез әле бер кулга и телефонын, икенче кулга кәрәзле телефонны алып, шул соннарны арттырыйк. Ни өчен дигәндә, тавыш бирү процессында сез генә катнаша аласыз. Минем дә ашаган җырлар өчен тавыш юлыйсым килә, ләкин миндә андый мөмкинлек юк. Һәм исегезгә төшерәм, сойлап алган җырыгыз өчен хәзер үк тавыш бирә аласыз. Әгәр дә җыр эфирда яңгыраган икән, аның өчен тавышлар барыбер кабул ителә. Әгәр дә җыр әле эфирда яңгырамаган икән, аның өчен дә тавыш юллый аласыз. Шулай итеп, тапшыру барышында армый-талмый йолдызларыбыз өчен җан атып була. Бөтен дөнья кар көне аклыкка төрөнгән серле җиһаннан илһам алып сукланырга, кар яуганга ихлас күңелдән шатланырга һәм иң мөһиме, киләсе кышкы сезонга кадәр җитәрлек тәэсирләр, уңай эмоцияларга мөмкинлек бирә. Моннан файдаланып калырга тырышкан Зинира Рамазанова кечкенәдән чаңгы шу ярышларында катнашып килә икән. Бу спорт түренә бала чагыннан гашык булган җырчы хәзер дә вакыт булга чаңгы юлына басарга ашыга икән. Әмнә Ризат Рамазанов тагын да җитдирәк спорт белән шөгыльләнә. Кар тәгәрәтеп уйныйм, шундый рәхәт дип уртаклашты ул безнең белән. Җырларына күчәбез. Аның коды 173. Яхшы шигырь шул ук дару бит ул. Димәк, шагыйрь күңел докторы. Матур җыр ул көчле дару кебек йөрәкләргә үтә туп-туры. Чыннан да, авыр булганда, кәеф булмаганда җыр күңел даруы кебек бит ул. Безнең хит-парадта ул җыр. Шуңа дәвалану өчен һәр шимбә сәгать 10-да ТНВ каналын карагыз. Кәефләрегез яхшы булса да, профилактика камашауламас. Дәвам итәбез. Марат Шайбаков исә тау чаңгысында җилдергә ярата икән. Тик соңгы вакытта кызганыч вакыт кына җитеп бетми дип сөйләде ул безгә.
Шоңғыға вақыты юк, әмне оннан да нығырақ яраткан шүгілі булган ауға шығырға бар-бір жайын топқалы. Әйе, бу жүршібіз әлі аушыда екен. Һәм яңа бу шүгіл белән танышып килүчеләргә киңәшендә кызганмады. Иң мөһиме игътибар, тәртип һәм куркынычсызлык чараларын төгәл үтәү. Ау уңышлы булсын дисәң, бу иң мөһим шартны төгәл үтәргә кирәк диде ул. Марат Шайбаков, җырын тыңлыйбыз. Әллә нәрсә булды, җанга сагыш тулды, сөю чәчәкләрем сулдылар. Кышның ак карлары каплап араларны, җанга хәсрәт булып кундылар. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Оныт диюләрең, янып киюләрем, калса да бит ерак үткәнедә. Күрсәм ятлар белән, эштәм янам көем, күңелкәем һаман үртәлә. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яши алмас дидең, үзең миннән көлдөң, тормыш дәвам итә күрәмсең. Давылда сыналмас, җилләрдә тын алмас, йөрәк барын миндә беләсең. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен үз юлым табармын. Хөрмәтле тамашачылар, таблицага күз салып алыйк әле, нәтиҗәләр белән якыннан танышып үтик. Әлегә иң күп тавыш җыйып безнең лидерыбыз Рамил Мурадымов, аның җанатарлары бик актив. Икенче урында бик торта калмыйча Файрушиннар гаиләсе, өченче урында 1500 тавыш җыйып Рөстәм Гыйльфанов. Регина Тимербулатова, Рафина Ганиуллина, Рамазановлар беренче өчлеккә керә алырмы, аны бары тик сез хәл итәсез. Хөрмәтле тамашачылар, темпларны киметмәсәгез иде, башкаручылар өчен сезнең тавышларыгыз бик мөһим. Күз алдына китерәсезме? Һәр арткан тавышны күреп, яраткан башкаручыгыз куана, шатлана, илһамлана. Илһамлангач, әлбәттә, яңа хитлар иҗат итәсе килә башлый. Чөнки сез безне яратмасагыз, без дә булмыйбыз, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең җылы мөнәсәбәтне сизеп, мәхәббәтегезне тоеп, без хузурланабыз, канатланабыз. Безне игътибарыгыздан мәхрүм итмәгез, җырларны тыңлагыз, тавышлар юлагыз. Рафина Ганиуллина 2 ел элек беренче тапкыр тау чаңгысында шуырга барганы турында сөйләде. Бөтенесе рәхәтләнеп текәүдәдән төште дә китте. Минем бер дә шуып караган булмагач, көч хәл белән йылы-йылы сәгать ярым төштем тауны.
Бу вакытта дусларым берничә тапкыр шу белгердем. Әмма шуннан бирле мин бу спорт төрен үзләштердем һәм бик яраттым. Шуган кешеләр аңлар мине дип сөйләде ул безгә. Бу ел әле барганы юк икән, тик гыйнвар азагында үтәчәк зур концерты имтиханнан соң сезонны ачып җибәргә ниятли. Әлегә бер Афина Ганиуллинаның җырын тыңлыйбыз. Білесізме, жыр қойшан яши? Аны тыңлаучы булганда. Безнең очракта җырның тапшырудағы гомере сезнең аңа күпме тавыш бирүгездән тора. Шуңа яраткан җырыгызга яки җырчыгызга тавыш бирегез. Һәр җырның үз номеры бар, сезнең шул номерны җыеп шалтырату. Дәвам итәбез. Игътибар. 2018 елның беренче зур тамашасы.
Уйланырга, елмайырга, биергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле юлларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. Катнашалар Зейнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Венера Ганиева, Зөһрә Шәрифуллина, Искәндәр Биктахиров, Зөфәр Хәйретдинов һәм башкалар. 17 февраль пирамида билетлар инде сатуда. Кичкенәдән үк чоңгыда шуырга яраткан Регина Тимербулатова шулай ук вакыты булуга табигать кучагында назланырга чыгып китә икән. Чоңгы шуып йөргәндә тирә ягыңа күз саласың да шундый рәхәт, тыныч булып китә. Безнең табигать урман кырлары һәр ел фасылында искиткеч дип хисләре белән уртаклашты җырчы. Тагын ул рәхәтләнеп дуслары белән көлешә тимер аякта шуырга ярата икән. Сез Регина Тимербулатова башкаруында җырны яратырсыз дип ышанам. Киттек. Әтиседим, әкренәйтә шуның тавышын әзрәгәй. Башымда хатырыма карый бер кинаны. Әниеңне хәтерлисеңдер. Ого, бу мине вакта. Үлләм шушы кыска күлмәк белән чыгасың әллә? Ну, әни, нормально. Уллар биреп мине. Инде карый инде макина карый бирсез. Беләм, сез элкән кеше. Рәҗитәсен килми. Әтисе. Ну все. Чыгып тәбәсен шәшәп, моны хәзер. Регина идеме? Әти, башна яхшымы? Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аллый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда апакларга моңнар булып уралдым. Шишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда елгаларда дулкын булып шауладым. Ярга бәрелгән дулкында изгәләнде җаннарым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән.
bu bana Kız ne? sizniki mi? Hayır. Abisi? Жыр көңілге қуаныш, көңілсізге юаныш. Шыннан да, шотлық болса да, қойғы болса да, никтір көңіл жыр сұрай. Шуңа мұңлы жырларыбыздан башқа яшәү мөмкин түгел. Олар тілні сақлауға да зор үлеш кертәләр. Татарлар гына түгел, кайбер чит милләт кешеләре дә безнең җырларны ошатып, яратып, аларны өйрәнә, сүзләрнең мәгънәсен аңларга тырыша. Шулай итеп, безнең катнашучыларыбыз татар телен саклауга да үз өлешләрен кертәләр. Без аларга тавышлар юлап булышыйк. Дәвам итәбез. Әмма Рөстәм Гыйльфанов спорт белән бөтенләй дә дус түгел. Ләкин моның сәбәбе бар. Шунда ки, һөнәре бию белән бәйле булганга, ул булай да һәр даим хәрәкәттә. Шулай да кышкы матур көнне сап һавадагы ялны бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Берничә ел элек үземә чаңгы һәм тимер аяк сатып алдым. Баштарак бик актив йөридем. Хәзер сирәк кенә булса да йөрергә тырышам. Бер җыенып чыгып китсәң, өйгә керәсе дә килми, менә шул җыенып чыгып китә авыррак дип сөйләде ул безгә. Шулай да сезонга бер тапкыр булса да шәһәр шугалагына чыгып керергә тырышкан Рөстәм безнең тамашачыга да шуны киңәш итә. Кыш ул кыска, хәзер үтә дә китә. Сизми дә калырбыз дип өстәде Рөстәм. Җырына күчәбез.
Дуслар, тагын бер кат нәтиҗәләргә күз салып алыйк әле, нинди үзгәрешләр бар икән. Безнең лидербыз ул ышанмаган, ул шулай Рамил Мурадымов, аның җанатарлар бик тырыша. Аны тәки күп җитә алмыйлар. Фейрушиннар 3нче урында 2700 тавыш җыеп Рөстәм Гыйльфанов. Дилә Әхмәтшина, Илзилә иҗатын яратучылар активрак булыгыз, башкаручыларга сезнең игътибарыгыз кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, әйткән булсам да тагын бер кат исегезгә төшерәм. Яраткан җырларыгыз өчен тапшыру барышында шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырга аерым бер номер беркетелгән. Сезнең эш шул номерны җыеп шалтырату. Исегезгә төшерәм, телефоннарыннан шалтырату бушка. Шулай ук атна дәвамында 5577 номерны СМС тавышлар юллый аласыз. Алга таба дәвам итәбез. Ойнар хитта көннән-көн тавышлар җыеп югарыга үрмәләүче Рамил Мурадымов исә моннан берничә ел элек сноубордка басып караган. Әлбәттә, беренче мизгелдән берни килеп чыкмаган, бик курыккан һәм бурылып китә язган. Тик якын дуслары бу спорт төренең сиренә төшендергәч, хәзер Рамил рәхәтләнеп таудан төшә. Күбрәк Әлмәт тауларын үз иткән җырчы берәр көнне Казандагы чаңгы комплексына да барып кайтырга ниятли. Бүген искиткеч көн. Бәлки бүген Рамил шунда китеп баргандыр әле. Күрсәгез, сәлам әйтегез. Yanımda anasın, bunlar bulup tügeler. Bıbıgunup sarağanday, köngülüm güllerine. Bizne suyuyinde düşken, sandılaş dillerine. Bıbıgunup sarağanday, Bülbül sarağın işitsen, yüreğime yal bular. Mine bik sağınğan şakta, sin dağlarını tığla. Bülbül kunup sarağanday, köngülüm güllerine. Bizne suyuyinde kuşken, sandılaş dillerine. Bıbıkunup sarağanday, köngülüm güllerine. Bizne suyuyinde kuşken, sandılaş dillerine. Sandıgaç sayrasa, mine selamlar bular. Siningde yarsu köngülün, ılı şadlığa tular. Bıbıkunup sarağanday, köngülüm güllerine. Bizne suyuyinde kuşken, sandılaş dillerine.
хоккей карарга яратам. Шын юрат жавабы. Нинди спорт белән шөгыльләнергә яратасың дип сорагач, шулай дип безгә Марат Фәйрушин җавап бирде. Әмма хатыны Гөлназ кичкенәдән фигурлы шу белән шөгыльләнергә хыялланган. Әтиәнисе тимер аяк алып биргән, тик Гөлназ үскәндә шуалаклары сауна улыгына булганлыктан туйганчы шуа алмаган. Әллә нигә бер дәрвишләр бистәсенә барып кайта идек дип сөйләде ул безгә. Әмма хәзер җаның кайда тели, ни кадәр тели, шуның кадәр шуаласың. Чыннан да быел гына да Казанда әллә ничә җирдә бик шәп зур шуалаклар ачылды. Кыскасы, теләк кенә кирәк. Ә без Фәйрушиннарның җырына күчәбез. Ulaşmışa yaşlığım, aşı benim işigim. Oturup malı sallarga, gitti elle koylarga. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, gireylenip kaytamaz. Kış yetmişe su tuğmaz, sallar tutalıp duramaz. Jil yarakka uzatır, mine kimler yuvatır. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytmaz. Basıp tüke yaralarga, qarimaqqan sularga. Yaşlığıma ne buldu, sallar belen yuvaldı. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytamaz. Sayrar kışlar kübük, kireylenip kaytmaz. Хөрмәтле тамашачылар, бу атнаның 10 иң кайнар хитын тыңлап уздык һәм тавыш бирүне туктатабыз.
Тапшыруның кульминациясына келіп жеттік, жеңушіні ашықлар бақыт. Онан алда рекламаны қарабызық, бір қайда кетмәгіз, бізнің білен қалығыз. Қайнар хит, Болғар радиосында. Түрден-түрі эфирді қойнар хит тапшыруы девам етті. Ботнаның оның қойнар хитін тыңлап уздық. Олар арасында ең көп тауышыны Рамиль Мурадымов жиді. Құтлыбыз. Икінші атнадан нәтижелері ненде болыр, мұны бар тек сіз қалетесіз дуслар. Есігізге түшірем, яратқан жырларығыз үшін атна деуімінде 5177 номеріне SMS тауышлар да елы оласыз. Урамда солқын болса да, көңілігізде жылы болсын деген тілекте, мен Ойсулу Габдинова бүгінгі сіздің білән сау болашам. Мен сізні яратам. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәқдим итә. Қайнар хит,